гыйбрәтле хәлләр ишетеп, йөрәк әрни, күңел сызлана. Бик күп михнәт күргән аналарны әйтегезче, кемнәр кызгана? Баласыннан шулай мыскыл күргән бик күп икән җирдә аналар. Я бер Раббым, бирче михырбанлык, йөрәгеңнән каннар тамалар. Табып баккан балалары нигә мыскыл итә икән анасын? Югыйсә бит биләүләргә биләп, ана баккан ғәзиз баласын. Күпме тыйгы кичергәндер ана, ул йокысыз төннәр эчендә, балаларга булган мәхәббәт кенә кала һәр чак үзенең кешендә. Бер тыңладым, ике тыңладым, өч тыңладым, җаным елады. Улларының шундый кансыз булуы күңелемне яман тырнады. Балаларны бик нык жәллибез шул, жаза бирә алмыйбыз балага. Ана күңеле гел балада була, бала күңеле генә талада. Автор Гөлнур Кәлимова.